Сәлем дуслар. Казаныбыз буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм без бүген Татар китабы йортында. Татар китабы йорты үз иченә китап кибете, working зал, медиа үзәк, экспозиция заллары һәм әлбәттә мемориаль фатирны үз иченә ала. Ишектән кергәч безне менә мондый басмаханә станогы каршы ала. Нәкъ шушы станокта 20нче йөзнең икенче яртысында китаплар, гәҗитләр бастырылган. Менә бу залда 26 нәшрияттә бастырылган татар телендәге китаплар тупланган. Менә бу залда әдәби һәм музыкаль кичәләр, очрашулар уза. Иң мөһиме шунда, дуслар, һәр теләгән кеше монда кереп китап укый ала. Бу йорт 19нчы гасырда төзелгән. Һәм менә бу бизәкләр, баскыч нәкъ шул чордан сакланган. Бинаның икенче катында безне көзгө каршы ала. Күз алдыгызга китерәсезме, дуслар? Бу көзгө алдыннан Шәриф Камалга кунакка килгән Мансур Музафаров, Кәрим Тинчурин, Салих Сайдашев узганнар. Менә бу зал бөтен балаларга да ошаячак. Чөнки монда китаплар укырга да, рәсемнәр ясарга да һәм рәхәтләнеп уйнарга да була. Шулай ук бу залда төрле чорларда басылып чыккан әлифба дәресләре сакланган. Дуслар, менә бу ике курчакны Фатих Кәримнең гармунчы Аю һәм җырчы Маймыл әкиятенә багышлап махсус эшләгәннәр. Хәтерлисезме? Ничектер дуслашканнар Маймыл белән Аю ди. Аю гармун уйный ди, юл буйлап киләләр ди. Буылып көләләр ди. Маймыл бармак шартлатып, урманны яңгыратып, их, мади икән, кычкырып җырлый икән. Бу минем кичкенә чагындагы иң яраткан әкиятем иде. Дуслар, тизрәк татар китап йортына килегез. Бу буягычлар сезгә һичшиксез ошаячак. 13нчы гасырның беренче яртысында Кылгали иҗат иткән Кыйсай Юсуф поэмасын барыгыз да беләсезме, дуслар? Музейда поэманың төрле елларда чыккан басмалары саклана. Менә бусы Кылгалиның Кыйсай Юсуф әсәренең 18нче гасырдагы күчермәсе. Ул вакытта китапларны кулдан язганнар. Бу кара сауты. Менә монысы беләсезме нәрсә? Бу пенал. Музейда төрле чорларда бастырылган дәресләр белән дә танышып була. Китаплар 1929 елга кадәр гарәп шрифты белән басылганнар. Аннан соң латиницага күчкәннәр. 1938 елдан безнең көннәргә кадәр татарлар кириллицада укыйлар һәм язалар. Татар китабы йорты буенча сәяхәтебезне иртәгә дәвам итәрбез. Бүгенгә сау булыгыз. Дуслар, әйткәнемчә Татар китабы йортында Шәриф Камалның музей фатиры да урнашкан. Менә бу мичне язучы Бөек Ватан сугышы вакытында үзе чыгарган. Менә бу районны Шәриф Камал кызы Зәйнәп апага Салих Сайдашев белән сайлаган.